Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Тавыш, тузан, юлны шикләп куйган тасмалар. Район башкарма комитеты тукталышында җир асты кичүендә күптән көтелгән ремонт башланды. Татарстанда сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизацияләү дәвам итә. Ярчалыда нинди үзгәрешләр көтелә? Һава киңлекләре ябык булу сәбәпле россиялеләргә ерак ял итәргә китү кыенрак. Ярчаллы җәйге сезонга нәрсәләр әзерли? Тавыш, тузан, юлны шикләп куйган тасмалар, ләкин башкарылучы эшләр шәһәрдәшләрне сөендерә генә. Район башкарма комитеты тукталышында җир асты кичүендә күптән көтелгән ремонт башланды. Марина Перетокина көн сайын район башкарма комитеты тукталышында җир асты кичүе буенча йөри. Ул мөмкинлекләре шикле бала тәрбияли, шуңа күрә коляскадан файдаланырга мәҗбүр. Шартлары юк ди ул, каршылыклар полосасын үтәргә туры килә. Вообще не предназначен, чтобы пройти с коляской. Ни один там вот этот их пандус не соответствует размерам колясок. Вот сколько ездим, одинаковые переходы, вечно тащим коляску. Җир асты кичүендә диварлар төрлечә буялып беткән, штукатурка купкан, баскычлар ватылган. Чоллылар аның торышыннан берничә тапкыр зарланды. Давно он требует, конечно, от ремонта. Мы будем рады, если отремонтируют, а то зимой можно кататься тут. Красиво, что ли, вот? Никакого эстетического вида. Әмма якын арада җир асты юлы үзгәрергә тиеш, күптән көтелгән ремонт эшләре башланды инде. Хәзер баскычларны сүтәләр. Дорожниками МУПАД будут заменены поочередно все лестничные переходы. На этой неделе стартовал ремонт одного из них. Сроки выполнения всех работ 1 месяц. Просим с пониманием отнестись ко временным неудобствам. Әмма капиталь ремонт турында әлегә сүз бармый, бартык җир асты кичүен тиешле хәлгә китерү планлаштырыла. Чоллылар домостроителей һәм энергетик мәдәният йорты тукталышындагы җир асты юлларына да чират җитәр дип өметләнә. Лилия Гатина, Арина Шамина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яшлы авырулар хастаханәсен капиталь төзекләндерү, фельдшерлык акушерлык пунктын төзү һәм башкалар. Татарстанда сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизацияләү дәвам итә. Бу хакта журналистларга Татарстан министрлар кабинетында узган брифингта хәбәр иттеләр. Ярчаллыда нинди үзгәрешләр булачагы турында алдагы материалда сөйләшәкбез. Яшлы авырулар хастаханәсен капиталь ремонтлау 2018 елда башланды. Кертелгән санкцияләр һәм чикләүләр сыйфатка һәм срокларга берничек тә йогынты ясамаячак дип билгеләп үттеләр Татарстан төзелеш министрлыгында. Бу модернизация үткәрелә торган барлык медицина учреждениеләренә дә кагыла. Программы, которые приняты на 22 год, не корректируются, там лимиты все утверждены на все объекты, здесь как бы сомнений нет. То, что мы в срок и с тем качеством, которые были, так скажем, заложены в проектно-сметной документации, объекты будут выполнены. То, что касается импортных, скажем, строительных материалов, мы максимально ушли на российские производители. Моннан тыш июнь башында Ярчаллыда Залесный проспектында фельдшер-акушерлык пункты төзелеше башланачак. Медучреждениедә табибка кадәр ярдәм күрсәтеләчәк, төрле профилактик чаралар үткәрелер дип планлаштырыла. Медицина учреждениеләрен яңартудан һәм яңалар төзүдән тыш кадрлар мәсьәләсе дә хәл ителә. Мы строим социальное жилье. Непосредственно в 2021 году это было открыто в Набережных Челнах дом. В 2021 году также был открыт многоквартирный дом на территории РКБ, который наши медицинские работники получили более 100 квартир. Моннан тыш башка төбәкләрдән килгән медицина хезмәткәрләре 800 мең сум күләмендәге республика грантларына исәп тота ала. Белгечләр Ярчаллыга килсә, шәһәр муниципалитеты аларга тагын 200 мең сум акча бүлеп бирәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, яңалыклар. Һава киңлекләре ябык булу сәбәпле россиялеләргә еракка ял итәргә китү кыенрак, хәтта юллар ачык булган илләрдә дә авиабилетларга бәяләр берничә тапкыр арткан. Ә бит туган шәһәрдә дә бик күп кызыклы шөгыльләр табарга була. Ярчаллыда җәйге сезонга актив әзерләнәләр. Чаллы халкы өчен нинди күңел ачу чаралары булачак, толырак алдагы материалда. Бик тиздән җәйге сезон башлана һәм Табиев яр буенда беренче килүчеләрне кабул итәргә әзерләнәләр. Пляж хуҗасы сүзләренә караганда, Кама ярында да ял көньяк курортларга караганда начар оештырылмый. Гриль, иләр, шезлонглар, катамараннар, шулай ук балалар һәм өлкәннәр өчен күңел ачу программалары. Сейчас я готовлю новый проект. Сейчас модное направление, есть такой глэмпинг. Это когда, это некое подобие отеля, который расположен на каком-нибудь красивом месте с красивым видом. Там такие треугольные домики в стиле А-фрейм с панорамным остеклением.
с видом на Каму. То есть они рассчитаны где-то на 2 человека, ну плюс пару детей еще можно с собой. Для тихого, спокойного такого отдыха, соединения с природой. Су янында ял итү әлбәттә бердән-бер күңел ачу чарасы түгел. Шәһәрдә мәдәни күңел ачу урыннары да аз түгел. Театрлар, концерт заллары, галереялар һәм музейлар. Работает постоянная экспозиция, на которой мы сейчас находимся, на котором можно подробно узнать об истории города Набережные Челны, о строительстве КАМАЗа, о строительстве нового города и подробно об истории Великой Отечественной войны. Также можно организовать экскурсии по городу, автобусные экскурсии, пешеходные экскурсии. Моннан тыш туган як тарихын өйрәнү музей вәкилләре төрле мастер-класслар да оештыралар. Әйтик, шаллар, шүлмәк ясый ала, савыт-саба бизи, яки скарбукинг техникасында открытка ясый алачак. Мастер-класс под качество. Здесь можно соткать оберег из трав, декупаж, оформить кружечку, сделать ее необычной, памятной. Также у нас есть роспись по ткани, оформить свою, например, какую-то вещь, например, футболку или кроссовки. Әлбәттә, аттракционнар турында да онытмаска кирәк. Яршолда каруселле 2 зур парк бары яңа шәһәрдә һәм ГЭС бистәсендә. Алар инде эшли башлады. Шунысында искәртеп узыйк. Быел шәһәрдә яңа аттракционнар да урнаштырылды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолда кондукторсыз трамвайлар йөри башлады. Әлегә тест режимында бары тик 2 маршрут буенча 6 һәм 8 санлы трамвайлар хәрәкәт итә. Пассажирлар юл өчен банк һәм транспорт картасы ярдәмендә терминал аша түли. Эксперимент 2 атна үткәреләчәк. Кондукторсыз трамвайлар халык өчен уңайлы булачак. Моннан тыш хезмәткәрләргә кытлыкны да бетерәчәк дип фаразлый белгечләр. Шәһәрнең Үзәк китапханәсендә Татарстанның тарихи мәдәни мирасы борынгы Болгар исемле күргәзмә ачылды. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан оештырылды. Бердә тарихи язмалар, шәһәребезнең танылган язучылары һәм рәссамнарның эшләре урын алган. Менә мондай көмеш тиенне мин кичкенә чагымда мәктәптә укыганда таптым. Әлеге тиен акча Идел буе Болгар дәүләте чорыннан. Ак Йолдыз Янмурзина аны Болгарда яшәгәндә юлдан табып ала. Болгар шәһәрчегендә асфальт булмаганга кадәр без ялан тәпи җирдән йөри идек. Яңгырдан соң бөтен кичкенә балалар, тарих белән кызыксынучылар, туристлар килеп, шушындый Болгар акчаларын эзлиләр иде. Күбесенчә бакыр акчалар табыла иде. Ә менә мондый көмешкә миңа менә бәхет елмайды. Идел буе Болгар дәүләте тарихы, гореф-гадәтләре, мәдәнияте турында тулырак белергә мөмкин. Шәһәребезнең Үзәк китапханәсендә тарихи күргәзмә ачылды. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан оештырылды. Безгә күп кенә гарәп сәяхәтчеләреннән без аларның язуларыннан танышырга мөмкин. Ул Аль-Гарнати, Ибн Ристә һәм шулай ук Ибн Фадлан. Ибн Фадлан 921 елны Багдадтан чыгып китеп, 922 елны Болгар шәһәренә килеп җитә һәм үзенең китабында ул болгарлар тарафыннан ислам динен кабул итү турында яза. Идел буе Болгар дәүләте тарихы Кадир Сибгатуллин, Зөлейха Минхажева, Вахит Имамов һәм шәһәребезнең башка язучылары әсәрләрендә чагыла. Күргәзмәдә Болгар темасына китаплар байтак. Моннан тыш Үзәк китапханәдә шаллы рәссамнары эшләрендә күрергә мөмкин. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.